Төгәл елы билгеле түгел инде аның. Риваятлар буенча, халык күңелендә калган буенча, монда юлчы булган Зариф исемле Зариф Уткин. Ул шушы тирәгә килеп, әле ул вакытта монда йортлар да булмагандыр. Бераз ял итәргә ятып торганда ул шунда ни сәбәпледер җан биргән, үлгән. Аны авыл халкы табып, шунда үлгән урында җирләгәннәр. Аның кабердә баранда, менә шул Зарифны җирләгәннән соң монда риваят буенча Шишмә буякка бурылабыз. Шишмә бәреп чыккан, Шишмә бәреп чыккан. Менә шул хөрмәткә инде Зариф хөрмәтенә бу изге урынны Зариф Шишмәсе дип атыйлар. Зариф бабай Шишмәсе дип йөртелә бу урын. Зариф бабай Шишмәсенә килдек. Моның суы изге дип санала авыл халкы арасында, монда шәһәрдән дә, авылдан да, районнан да бик күп кешеләр Шишмә суыннан файдаланалар. Монда бик күңелле, бик яшеллек. Ва 21-нче июнь көнне Аллаһы бирсә, Корбан чалып, үзендә авылның картлары, килгән кунаклар бәйрәм итәчәкләр. Бума. Шишмәгә юл өзелмәсен. Шишмәгә юл өзелмәсен. Нәрсә ул? Нинди шигырь ул? Кем язды? Аны мен шушы шишмәләр шәүшәргә башлап язган идем. Минем һәр шишмәдә шигырьләрем бар. Бу кешенең авыл җегетләренең ул хезмәте, аларның хезмәтен таный белергә кирәк. Менә шул хезмәттә мен бу шигырь яздым. Хайр ихсан эш-гамәлләр ниятlerden başlana. Ey Худайым, изге эштә рәхмәтеңнән ташлама. Су буенда зифаталлар, тыңлый шишмә тавышын. Үзгәртәсе инде бераз изге суның агышын. Тегемәлек төбәгендә михербанлы кешеләр, әҗер савап өчен килгән семен кирпеч кешеләр. Бәллүр сулар аккан якка, бурылды зифаталлар, Шишмә тарихын яңарта, Фәнистәй Истакуллар һәм башка авылдашлар. Менә шулай итеп, без хәзер менә бу савытларга Шишмә суын алырбыз. Рафаил әфәнде, кирәк вакытта кулланырсыз. Рәхмәт. Ашкада ярый, сәйгә дә ярый, башка вакытларга ярый. Рәхмәт. Амин, Аллаһ әкбәр. Амин. Bismillahirrahmanirrahim. Ничек, Рәхәбей? Рәхәт? Тәнгә сифәт, җанга рәхәт. Менә. Кичкә суы Зариф бабай.